Шәһәр буйлап бездә бирелгән ек даруларны лактаза бәйбе дип атала. Баланың сөткә ферментлары җитмәй иде. Безгә врач прописал шул лактазарны. Яшь бала анасы Чулпан Хәмәтнурова даруханәдә кирәкле препарат булмагач, гаиләбез белән хафага төштек ди. Табиб рецепт язып биргән, тик дару юк. Лактазар безгә туры килешмәде. Аңарга что-то не подошло. Без шул именно Америкада чыккан аналогын эзләдек. Бөтен шәһәр буйлап интернет-магазиннардан карап и заказ булып кына безгә Авестрой районына китерделәр. Әнә шулай кирәкле даруны табып булмый дип зарланучылар арткан. Киштәләрдән юкка чыккан препаратларның барысы да чит илдә җитештерелә. Словения, Нидерландлар, Британия һәм башка илләрдән кайтартылалар. Аларга алмаш булырлык үзебездә ясалучы препаратлар да бар. Тик сатып алучылар арасында чит илнекен өстен күрүчеләр шактый. У детей была температура, нурофен мы не нашли. Дарулар шыннан да җитми, антибиотиклар бигрәк тә. Балалар авырып алган иде. Амоксиклав, экоклав һәм нурофенны таба алмадык. Иң зур кытлык нурофенга икән. Аны эзләп без дә Казандагы төрле даруханәләргә кердек. Бөтен җирдә нурофен юк дип җавап бирәләр. Нурофен детский есть? Вообще? И не будет? Даруханәләрнең берсендә бу препаратның узган ел ахырыннан бирле булмавын әйттеләр. С того года вроде бы. Узган елның декабреннән бирле юк, ул дару складта да беткән күрәмсең, китермиләр. Нурофен даруханә киштәләреннән юкка чыккан бердән-бер препарат түгел, күпчелек антибиотиклар җитмәй. Вируслы авырулар сезоны башлангач, аларны кырып, себереп алып бетергәннәр. С антибиотиками в основном. Даруханәләрдә нигездә антибиотиклар юк. Амоксиклав, супрекс кебек дарулар җитми. Аларны кай вакыт китерәләр, ләкин шунда ук сатып алып бетерәләр. Ни өчен даруханәләрдә кайбер даруларга кытлык? Без бу сорау белән Росздравнадзорга мөрәҗәгать иттек. Бу ишмада язмача җавап бирделәр. Кайбер төрдәге даруларга ихтыяҗ арту сәбәпле препаратларны тиешле күләмдә даруханәләргә китерүдә вакытлыча тоткарлыклар булырга мөмкин. Бу хәл логистика белән бәйле. Дистрибьюторлар даруларны тизрәк китерү юлларын эзли. Кайбер даруларга кытлык булу ул әле киштәләр бөтенләй бушап калган дигән сүз түгел. Менә без ала торган дарулар барысы да бар. Менә уколлар алдык кичә, бөтенесе булды. Даруларны федераль ташлама белән алучыларга борчылырлык урын юк дип ышандыралар Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгында. Алар кирәкле препаратлар белән тәэмин ителә. Мондый ташламага ия булучылар кеше гомере өчен аеруча мөһим даруларга мохтаҗ гражданнар. Илдар Сафиуллин, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы.